Күзләр күңел көзгесе. Күзләр фикер йозагына сүз ачкычы. Җанлы сөйләм, ихлас аралашу күзгә күз карашып тапшыруында. Тормыш фәлсәфәсе шундый, кеше килгән икән җиргә, гомерен үтә белү өчен кайгыртып йөгерә. Ниләр эшләп калдыра, нинди эзләр үзеңнән соң, нинди гамәлләр кыласың? Үзең белән үзең канәгатьсеңме? Менә шул сорауларның күбесенә җавап алыр өчен геройларымны күзгә-күз карашып тапшыруына чакырып аламын. Бүген дә бик кызыклы булачак. Якынрак килегез. Туган тел эфиры дулкыннарына көйләнгәнсез. Без башлыйбыз. Күзгә-күз карашып тапшыруын әзерләп алып бара Зифа Нагаева. Эй, дулата дөньяны, эй, уйлата. Аннары бер ярдан икенче ярга бәрә, елата, җырлата, әллә ниләр кыландыра. Үзен дә, халыкны да, безне дә һәм күп кануннарны алга куйганбыз һәм шул кануннардан китеп баргач, уйлап кайтып, йокларга яткач уйлыйсың, ә бәлки ул түгел, мин дөрес китеп бармыймдыр. Бәлки миңа уйланырга кирәктер бүген. Яшим микән дөрес дөньяда? Кем килде икән бүген студиягә кунакка? Ник шулай башлый Зифа Нагаева дисездер. Көттермим. Үзенең сүзләре белән багам. Белмим, халыкны яраттырыр ысулларыбыз төрлечә. Аның үзенең ысуллары. Аны халык просто ярата. Фирдус инде, вәгъдә иткәнемчә, Фирдус Тямаев бездә кунакта. Сәлам, дустым. Исәннәрмесез. Яшьләр арасында дустым дип әйтә торган сүзне бик ваклап-ваклап кына, арадан сайлап-сайлап кына әйтә торганнарның берсе бүгенге героем дип әйтәсе килә. Мин бүген күбрәк ял итеп утырырмын дип килдем. Сиңа күбрәк сүз бирермен дип килдем, чөнки мин үткәнендә башкачарак алып барган идем тапшыруны, анда бер концертта булган идем. Синең белән вәгъдәләшкәч, концертны килеп карамыйча тапшыруга чакырмый тор инде, Зифа апа. Менә карагач, нәтиҗәләрен ясарсың да, шуннан үзең әйтерсең. Әйе, син ишетмисең. Син үзең турында бүген сөйләргә килдең, сөйләрсең дә. Ләкин синең хакыңда үзең сөйләгәннәрдән дә кызыклысы беләсеңме нинди? Синең артта сөйләгәннәр. Менә шул артта сөйләгәннәрне якынайтып, зәңгәр экраннар янына утыртып, синең чын үзеңнән ишетә торган фәлсәфи тирән күңелеңә багасым килә. Анда керәсем килә. Анда мең кат күңелдә чын Фирдус ничек сулыш алганын сизәсем һәм тоясым килә. Кем ул? Мин сиңа шундый сорау бирәм. Син кем? Кем син, Фирдус? Аллаһ Тәгаләнең яраткан бәндәсе. Мин үземне дә аңламыйм. Мин үземне дә аңламыйм кайвакыт. Шуңа күрә мин әйтәм, мин э, үземне кем дип әйтәм. Ни өчен дөньяга килгән Аллаһ Тәгаләнең бәндәсе син? Э, мин иҗат дөньясында гына алай нык теге йөрәгемне биреп кайнашмыйм. Мин агач эшен дә яратам. Минем өемдә э, күп җиһазлар үзем ясаган, үз кулым белән. Мин әгәр э, минем мастерскоем бар, әгәр агач эшенә кереп китсәм, телефоннарымны сүндерәм, дөньямны онытып, уйга батып, һәрбер агачны э, эшкәртеп, аңа мәхәббәтемне биреп, аны яндырып, буяп, шундый кирәк-яраклар ясыйм үземә. Шунардан кәеф алам, шунардан ләззәт алам. Килгән дуслар, туганнар ясаган шушы минем шкафларымны, урындыкларымны, өстәлләремне күрәләр дә шаккаталар. Сәхнәгә соңрак килдең. Күбрәк тамада булып йөрдең. Менә синең артыңда дигән сүзләргә Шул ук тәнәфестә дә без бит ишетәбез, арттагы рәтләрдә, алдагы рәтләрдә сөйләгән гәпләшүләр чиксез. Кемдер әйтә җырчы, кемдер әйтә артист, кемдер әйтә тамада. Э, бик яхшы тамада инде бу. Ни генә кыландырмый диләр. Кемдер әйтә Зифа Нагаева әйтә актер. Сәхнәдә мин шул ук тамада эшен башкарам. Тамашачыга бүгенге нинди ризык кирәк, шул ук ризыкны әйтәм. Бүгенге нинди проблемалар бар, шул ук проблемаларны әйтәм. Мин шул ук сабан туйларда тамада булып йөргәнгә күрә, шул ук э, бәйрәмнәрдә, шул ук туйларда, шул ук э, менә нинди э, кая кая ничек чакыралар, нинди проблемалар бар, шул ук проблемаларны җиткерәм. Әти әнине яратыгыз дип сүгәм, гаиләне саклагыз дип сүгәм, СВО солдатларны зурлыйм. Шул ук Сабантуйларга чакыралар, элеккеге Сабантуй белән хәзерге Сабантуйларны чагыштырып, нинди теге мәскәрәгә, нинди позорга калганын сөйлим. Шуңа күрә сәхнәгә мин озаккамы, юкмы икән, мин аны әйтә алмыйм, аны бары тик халык кына әйтә. Озакка булса да җырларбыз, кыска булса да мин анарга әзер. Бер карасаң, халык синең арбада кебек, бер икенче карасаң, халык арбасында кебек син. Ничек аңлатасың? Ә безнең зыялылыраклар әйтәләр, һава сәхнә биегрәк калырга тиеш бит. Без биектәрәк булырга, залларны агартырга, өстәрәк һәм э, үзебезнең арттан өнди торган, чакыра торган әйберләр биегрәк булырга тиеш. Бүгенге көндә безнең проблемалар күп. Шул ук тел проблемасы. Бүгенге көндә балалар үз телләрендә сөйләшми. Бүгенге көндә бик күп проблема, мәсәлән, э, әти-әнине тыңлау э, юк. Бүгенге көндә балалар хәзер элекке кебек бер-берсенә карата хөрмәт юк, аларның кулларында телефон, безнең балаларны психологлар тәрбияли. Без хәзер үзебез ясаган балаларны да тәрбияли алмыйбыз, тыңлата алмыйбыз. Аларның кулларында телефон, YouTube, байлары нянька карый, нянька караган бала әти-әни мәхәббәте ул берничек тә ала алмый, мәсәлән. Шушы проблемаларны кузгалтабыз. Мин бүгенге көндә бик күп туганнар талашып тора, сөйләшмичә, аралашмыйча яши, үпкәләшеп яши. Э, минем андый менә күз яше белән рәхмәт әйтеп килүче э, тамашачы бик күп. Бер малай миңа смс яза инде. Э, хәзер теге соц теге контакт, телеграм, инстаграм заманасы бит, теге соцсеть заманасында яшибез. Рәхмәт сиңа. Һәр көнне авылга әниемә кайтып йөрим. Сорауларның барысына да теге Мине, әйе, миңа минем турыда сөйлиләр. Акыра, кычкыра, сүгенә, сүгә, Психологлар. җылата. Э, бу барысы да Фирдүс Тямаев. Мин аны үзем турында үзем аны берничә дә әйтә алмыйм. Ул минем халәт, ул минем кәефтән тора. Ай үзеңне өзәсең син, сәламәтлегең өчен куркмыйсыңмы син? Менә сез үзегез автор бит инде. Без бит җырчылар түгел, без авторлар. Автор бит ул үзенең җырын тудыргач, ул җырына характерны үзе бирергә тиеш. Әгәр дә мин Ялгыз торнаны татар эстрадасында Ялгыз торна ул Фирдусның ишекләр ябылды, метрода икенче як дөнья ул. Менә аны бер җырчы да алай җиткерә алмый. Бәлки миннән дә моңлырак, мелизматика белән әйбәт җырлаучылар бардыр. Тик аның күңеле булмаячак. Ә Ялгыз торна, Ялгыз торна, анда мин җылыйм, анда мин җырлыйм, анда минем тормыш, анда минем кино, анда минем бөтен булган упкыннар, бөтен дулкыннар, тормыш дулкыннары. Шуңа күрә, мәсәлән, Гомер үтә, әйме, Сандугач, нинди генә җырны, мин язган җырны, мин үзем язган җырны тамашачыга тавыш белән генә түгел, хәрәкәт белән генә түгел, үземнең халәтем белән. Үземнең эмоциям белән, үземнең йөрәгемнең танган каннары белән, э, яшьләр белән күрсәтәм. Син сорауга барыбер җавап бирмәдең. Менә сәламәтлек. Эзгә, шуңа күрә эзгәләнәм, бәргәләнәм. Минем һәрбер җырга э, аерым бер э, театр, аерым бер кино, аерым бер хәрәкәт, аерым бер сәламәтлек китә. Менә сезгә җавап бирдем. Әни бар, без аны, мин аны көтеп алам сторисларда, сыерларын куйганын да көтәм, сиңа кунакка килгәнен дә көтәм. Кунак итеп җибәргәннәрен дә башкалар кебек көтәбез. Үзеңне жәлләмәгәндә әнине жәлләмисеңме син? Шул хәтле бирелеп дөньяны актарасың син сәламәтлегең сагында. Ул бит рәхәт эш. Син менә акырганда да рәхәтме сиңа? Ул рәхәт эш. Ул шундый рәхәт эш, әйме, залдан килә дулкын, шушы залның мәхәббәте килә, әйме, залның дулкыны килә. Ул рәхәт. Менә хәзер, менә әле генә еларга утырасың, менә әле генә син шундый нигә кертеп җибәрәсең, әйме? Шул вакытта уйлыйсың, менә хәзер яшем тәгәрәп төшә башлый дигәндә генә син көт күрәсең, бөтен залны син күз уңында тотасың. Бер кем дә синең, бер бәләкәй бала да синең күз уңыннан китми. Залда син менә шулай тотасың аларны, кочаклап торасың син аларны. Һәм бер кеше кузгалган, бәлки аның син әйтмешләй, эше белән берәр нинди барып киләсе йомышы бар. Син дөнья ярып кая барасың дип акырасың, кычкырып та җибәрәсең, бетте. Ә психологлар әйтәләр, үтмәгән сүзең үтмәгәндә кычкырган кеше туктарга тиеш тә, бөтенләй эндәшмәенчә кешеләрне үзенә карата белергә тиеш. Аның таланты шунда килеп чыга. Менә кара шулай, ул бик сирәк карый күзгә шулай. Карый. Шул кычкыру дигән, акыру дигән әйберне монтаж, Фирдүс, әллә шуны алып ташлыйбызмы дигән көннәрең булмадымы бер дә? Юк. Юкмы? Калачакмы әле ул бүтән программаларда да? Монда бит әле башка әйбер бар. Бер вакытны бер кыз чыга, чәчәк тотып, зур букет, шулай күте күренә торган юбка кигән. Артты дип әйтик инде. Ну, арты, күте, шул бит инде. Аны башкача әйтеп булмый бит инде. Аны татар сүзендә шул сүз бит инде. Матур. Аяклары матур, фигурасы матур, күкрәге матур, бөтен әйбере матур. Шуннан. Чәчәген алдым да, әйтәм, бу чын татар кызы инде дидем. Ник? Алай дидең. Ну, Чын татар кызының гына күкрәге дә аягы да матур булырга тиешме? Юк, юк, аңламадыгызмы? Юк, нигә әйттең син менә ярар, шуннан әйдә аңлап бетерлекмени ул сине? Сине аңлап бетермәгәнгә чакырдым бит инде. Бездә әхлак дигән әйбер булырга тиеш. Безнең татар кызлары матур киенергә тиеш. Мондый Европадан куып, менә мондый теге, менә мондый гына юбка киергә тиеш түгел. Безнең малайлар теге не ЛГБТшниклар кебек колготки киергә тиеш түгел, мужик кеше мужик булырга Ә тиеш. мөселман хатын-кызлары Шуңа- шуңа кычкырып, күрә, биеп, шуңа- сызгырып басып торырга тиешләрме Фирдүснең концертында? Алайса. Ял итсеннәр. Үзең әйтмичә Кока-Колага Я- Ял, ит- ял итсеннәр, биесеннәр. Һәм Бүгенге шуннан көндә кайткач ку- кына озын итәк кисеннәрме? Юк, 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 аңламадыгыз. Менә һәрбер әйбергә шул ук Кока-Коланы мин келәм. Мин бит алардан келәм. Алар аны чынга алалар, менә күрсәтәләр дә шулай Вот, ишеп мин аларга күрсәтәләр. әйтәм, әйтәм, Кока-Кола белән килгәннәр. Кемдер ояла, ә кемдер аны аңлап бетерә алмый. Һәрбер әйбердә үзенең э, мәгънәсе ята. Болай гына түгел. Аннары сүгәм, әниләрегезне кочаклагыз, э, кем әнисе белән килде дим. Аннары ялгыз торганда гомумән мин һәрбер әйбергә, һәрбер әйбергә инде җавап биргәч, кайберләре оялып та куя. Э, Монда минем концерт, концерт, минем концерт ул концерт түгел, ул минем Синең тулы, белән минем, концерт? минем концерт ул тулы тормыш. Анда э, бөтен тема бар анда. Синең Нинди белән- тема кирәк, бөтен тема бар. Үз гомереңдә берәр кешенең әйткән сүзе аша үзгәргәнең бармы үзеңдә берәр әйбер үзгәрткән? Бар. Үзгәрткән. Мәсәлән, Ике генә кеше үзгәртә ала мине. Берсе әни, э, яшь вакытта миңа әйтә, э, хәзер Резидам. Только Резиданы гына тыңлыйм. Мин Тыңлыйсыңмы? беркемнең сүзен тыңламыйм. Минем өчен эталон, минем өчен әгәр дә әйтсәләр, хатын-кыз нинди булырга тиеш дип. көнләшәме синнән? Юк. Ни өчен? Чөнки мин Ышанамы нык? э, көнләштерерлек, мин аның янында э, теге косяч иткәнем юк. Гаилә минем өчен ул беренче Ул булды. ризамы менә син менгән бер хатын-кыз белән үбешәсең. Мин үбешмим, алар үбә. Ә ул әйтмей бе, безнең бәләкәй бала бар, син авырулар җыеп кайтырга мөмкинсең дип. Мин шуны уйлап кайгырып утырдым. Әле битеңнән үбәләр, әле авызыңнан, үзең килмәсәң сүрәп үбәләр. Ну нишлим инде, мин бит инде ха, э, Шунысын да әйт, миңа рәхәт диң баягы кебек. Миңа рәхәт түгел, э, тамашачы килә үзенең кумирына, э, үзенең артистына, әгәр дә ул чәчәк биреп инде бер үбә икән, мин әлбәттә каршы килә алмыйм. Мин анарга ул вакытта теге монда бит әле рамка дигән әйбер бар, әйтеп тә җибәрмим, бер әйбер дә эшләп булмый. Әйе, каршы киләм, мин, ой, миңа тимәгез генә дип тора. Юк, юк. Рәхәтләнеп тегесе дә үбә, монысы да үбә. Үбешә. Монда шуңа күрә э, артист ул халык белән бергә булырга тиеш. Халык- Инфекциялар заманы, авырулар заманы, балаларыңа кайту бар. Залда төрле кеше утыра, үпкәләтәсем килми бер кешене дә. Әле генә дәваханадан чыкканнар бар. Хәтта сине күрәм дип дәваханада яткан җиреннән килгәннәр бар, мин Шуңа, дә беләм. шуңа күрә мин обязательно концерттан соң душ керәм, жуынам, спиртованный, бөтен әйбер чуки-пуки су. Шул кадәрлек тирләп эшләгәндә икенче көн костюмны ничек шуны яңартып чыгасың? Ой, это целая проблема безнең. Менә шунысы миңа Это тоже целая бик проблема. мәсьәлә, зур мәсьәлә бит ул. Целая Син шул кадәр, синең борылганда пиджагың ничә кат эченнән күренә, шул кадәр үзеңне бирәсең бит инде. Мин әйтәм, ә иртәгә бу нәрсә кия, бу моны ничек өлгертә? Аны кызлар э, жуаларда кайбер өлгерәмәсә ниләр белән 4-5 кыз ни белән киптерәләр дигән нәрсә әле, фин. Андыйлар да бар, бар инде. Ничего. Син әниеңне э, кумирларың итеп теге бөтен үзеңнең җаның йөрәгеңдә әни итеп Резидәңне шулай куясың. Афарин. Синең алардан да яшерен серең бармы? Бар. Син кайда үзең була аласың? Бөтенләй менә артист Минем булмыйча. минем мәрхүмәт Артист минем булмыйча. мәрхүмәти бер әйбер әйткән, улым ир-атның йөрәгендә ат хәтлем сер булырга тиеш ди. Ул беркайчан да ачылмаячак. Бер Ачылмый беркайчан да. Ул э, анда бар мәхәббәте дә, анда бар э, хәсрәте дә, анда бөтен әйбер бар. Анда бөтен планы бар, анда бөтен уе бар. Бөтен нәрсә бар анда. Иң бай нәрсә? Кеше түгел, иң бай. Дөньяда нәрсә иң бай? Син бит бик күп беләсең, әйт әле. Җил. Мәхәббәтне җилгә очырабыз, әйткән сүзләрне җилгә очырабыз, сәламәтлекне җилгә очырабыз. Күпме әйберне без җилгә, акчаны җилгә очырабыз, иң бай. Ә шушы җилгә очырган әйберләрне кабат җыеп алып, кайтарып, яңадан туплап, күңелгә кертмәле түгел. Шулай бит. Үкенечләрең бармы менә шул җилгә очкан Бушка киткән хисләр, кайдадыр кирәкмәгән булган. Син үзеңне кайбер вакыт болай итеп аласыңмы орышып? Юк. Әгәр дә мин бер нәрсәне үпкәләттем икән, мин чын ир-ат булып, янына килеп тезләнеп гафу үтенәм. Шул ук мизгелдә түгел бит инде, сиңа дә бит әйләндереп алырга кирәк. Бар мизгелдә, мизгелдә барыбер мин үземнең хатаны табып, мин барыбер гафу үтенәм. Әй, гафу үтенү ул зур батырчылык. Ә кичерәме, кичермиме, анысы аның эше. Мин иң мөһиме үзем аңлап аны гафу үтенәм. Акчаны туздырдым икән, мин аны аңлап, димәк, аңлаганмын икән. Әгәр дә шушыны туздырганны үзем кесеңне аңлаганмын икән, шунысы әйбәт. Ниндидер мәхәббәт нәрсәдер булган икән, димәк, шулай буласы язган. Ул минем яра салган икән, димәк, шушы яра аркасында минем матур җырларым туа. Син горурланасың үзең белән. Мин беләсеңме, мин горурланма түгел, мин вообще бәхетле кеше, мин бәхетле ир-ат. Мин бәхетле ир-ат. Аллаһ Тәгалә миңа шундый бүләк бирде, акыл бирде. Кил, менә хәзер мин мин үземне бүгенге көндә дә артист итеп хис итә алмыйм, хис итәсе килми. Әгәр дә мин үземне артист итеп хис итсәм, мин йолдыз чиргә чирәгән булыр, мин башкача аралашкан булыр. Шуңа күрә мин бәхетле ир-ат. Миңа Аллаһ Тәгалә бирде матур гаилә, матур хатын, миңа ике малай, бер кыз бүләк итте. Минем дошманнарым күп, туганнарым күп, дусларым күп, бөтен әйберем бар, полный комплект. Иң мөһиме мине кемнәр мине хөрмәт итә, миңа шул җитә. Ә кемнәр мине сөйли, кемнәр миңа вообще разница. Хәмер белән. Юк, мин арак эчмим. Бөтенләй. Э, мин арак эчмим. Алдан. Эчкән вакытың булдымы? Эчкән вакытым, студент вакытта без әзрәк теге перцовкалар ниләр эчә идек. Әти минем 18 яшьтә үлгәч, мин ант иттем. Э, әти тормышны күтәрәм. Э, әнинең кызылыгына китер, кызылы китермим. Синең битеңнән көлмәячәкмен, эчмим дип, шулай итеп мин анда ант иттем дә, 18 яшьтән бирле бер 10 ел эчмәгән идем. Аннары әкрен генә кайвакытта бит инде Дуслар белән утырабыз. Бар организм иногда теге сырый диге әйтим соң инде. Шулай берәр рюмка виски эчсәм, икенче көнне деребезгә миңа просто не везет. Ант тота. Или минем концерт сорваться итә, или нәрсә, или аварийга эләгәм, или нәрсә. Мин аны бер ике өч тапкыр сынап карадым да, э, шушыннан соң бер соңгы бер 5 ел, наверное, мин Капля даже менә ниткән юк. Даже мин эчкән кеше арасында да утыра алмыйм, теге, честно әйтәм. Мин минем концертта аракы юк. Ахырдан миңа начальниклар ниләр керә икән, минем беркайчан да аракы юк. Мин никогда куймыйм. Әгәр үзләре белән киләләр икән, мин сразу әйтәм, чыгып эчегез дим. Миңа кирәк түгел. Мин яратмыйм андый нәрсәне. Минем группада кем эчә, сразу күтенә тиям дә чыгарам. Минем единственный бер закон, минем группада эчәргә ярамый. Әгәр дә берәрсе соцсетькә кальян тарткан, эчкәнен куйса, сразу. Менә холык фигыль бит инде, нык катгыйсың, әле сөйләшкәндә дә күренеп тора. Концертта да кискен аралашасың кеше белән. Сине бит барыбер яраталар. Шуны йомшартырга исәбең юкмы? Һәм һаман шулай катгый булып каласыңмы? Синең менә кайбер әйткән э, кешеләргә әйткән сүзең дә менә шулай әйтмәгез, болай әйтмәгез дип матур гына әйтә торганы да синеке җаза биргән кебек кычкырылып әйтелеп куела да, теге барыбер минемчә эшлисең, барыбер минемчә эшлисең. Теге кая әле каеш түбә тактасында теге тал чыбыгы кая әле? Шуның кебегрәк тә булып китә. Мин минем мине шуңа күрә яраталар. Ни өчен? Чын ир-ат булганга күрә. Мине артист буларак та түгел, мине чын ир-ат э, ир-ат харизма булганга күрә. Чын ир-атка нәрсәләр хас? Әйт. Димәк, ул нинди булыр? Әйдә менә теге якта утырганнар иртәгәдән Фирдус кебек яши башлыйбыз дисеннәр. Мәсәлән. Ир-ат сүзендә торырга тиеш, ир-ат аларга тиеш түгел, ир-ат э, үзенең үзенең илен яратырга тиеш, үзенең гаиләсен яратырга тиеш, һәрвакытта да үрнәк булырга тиеш, үрнәк әти, үрнәк э, дус, үрнәк туган булырга тиеш. Шуңа күрә инде белмим инде. Үзеңнең холкыңда ярар. Син менә мин шулай, мин шулай, мин шулай, мин шулай. Үзеңнең холкыңда иң яраткан ягың һәм иң яратмаган ягың. Менә мин, менә миңа быел халык артисты бирергә җыенганнар, мин алардан отказ бирдем. Чөнки мин аны уйладым, уйладым, уйладым да. Ул исем бик зур җаваплылык таләп итә. Ә, мин ул җаваплылыкны искә аласы килми. Чөнки ой, халык артисты ничек нитә. Менә именно үземнең җүләрлегем аркасында кайбер вакытта менә шундый әйтәсез бит әле, безбашенный кыланасың, җүләрчә кылынасың, әйме? Халык исеменә я не достоин. И поэтому мин ардан отказ бирдем. Миңа. Мин ушы, мин үземнең исемне алдым. Мин алдым почетный гражданин Нурлат. Миңа ул бик, мин үземнең туган ягым Нурлат өчен йөрәгемне бирә торган кеше. Мин бик патриот кеше, бик милләтпәрвәр кеше, шуңа күрә мин үземнең исемне алдым. Бу исемгә мин я не достоин. Халык әйтсә лаеклысың дип. Шул Тямаевның җырлары, әгәр дә киләчәктә халык тыңласа, мин бер бәләкәй генә тарихка кереп калсам, миңа шул җитә. Ә миңа мондый зур исемнәргә мин лаек түгел, миңа кирәк түгел. Бер тапкыр кире кактың инде, абзый бүтән юк, бирмибез дисәләр, бер дә булмаса. Миңа кирәк гаиләм исән сау булсын, илләребез тыныч булсын. Шуңа күрә Бу җирдә мин болай дип кабул итәм. Син син барыбер аерылып торырга яратасың. Артистлардан син нәрсә беләндер син Фирдүс кына булырга яратасың. Син Фирдүс Тямаев ул үзенә бер утрау булырга тиеш. Аның үзенең генә проекты, формат үзенеке генә булырга тиеш. Аның холык фигыле дә үзенеке. Шунда бөтенесе бергә генә мин кешегә ошарга тиеш түгел. Минем үземнең юлым, үземнең эшем, үземнең җырым, үземнең моңым, үземнең сүзем. Китеп барасың шулай бит. Монда да син үзеңә соңгы вакытта нәрсә дә булса уйлап чыгарасың син. Менә хәзер тагын бер берсенә дә ошамый торган бер әйбер уйлап чыгаргансың гына дип уйлыйм мин. Бу әлбәттә лаеклы булмаса бирмиләр. Юк, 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 мин алмыйм. Һәрбер әйбернең сүздә, һәрбер әйбернең уенда мәгънә ята. Кирәк түгел. Менә мине әгәр дә халык менә шулай әз генә бер озак еллар димсең инде, әз генә булсын, әзрәк шулай яратып яшәсә, безнең тема иттереп, безнең Фирдүс иттереп. Менә шунардан да миңа зур бүләк булмаячак. Мин өстемә андый зур җаваплылык аласы килми. Менә мин ир-ат буларак әйтәм, минем ул сүзне алып барырга, халык исемен алып барырга минем хәлемнән килми. Кем ничек анда, ничек ул ничек күтәрә. Сәхнәдә дуслык бармы? Минем сәхнә дустым юк. Ничек? Минем яңа дусларым юк. Мин кемнәр белән укыдым мәктәптә, студент дусларым бүгенге көндә. Дуслык ул 30 яшькә кадәр генә. Үзеңә сайлыйсың да, 30-дан соң уже танышкан дуслар дуслар булмый уже. Яшьлек дуслары синең, шуңа күрә минем дуслар юк. Мин сизәм, менә минем Аллаһ Тәгалә биргән бик зур бер дарым бар. Мин кешегә карыйм инде шулай. И сквозь күрәм, менә сканировать итәм яна. Нәрсә уйлаганын, чын күңеленнән аралашканын. Минем турында нәрсә уйлап утыра икән бу бәндә дип утырам мин менә хәзер. Беләсезме? Шуңа күрә мин сиземле кешеле. Залга чыгам, сразу сизәм. Сразу сизәм, бүген нинди энергетика була, и шуңа мин подстраиваться итәм. Мин сразу. Менә кичә безнең гомумән башка төрле үтте концерт. Әйе. И мин морально, морально, ага, Фирдүс, монда программа бирәм. Фирдүс, сиңа монда шуны сөйләргә, бу не прокатит бу сүз, бу алай, бу болай, болай, чык, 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 и сразу доли секунд. Не прокатитлары да буламыни чыгып? Однозначно. И мин җырлар белән җырларны күчерәм. Баштан морально әзерлим. Шул ук бәхетне, шул ук тырнаны мин икенче булып җырларга могу. Чтобы тамашачыны әкрен генә подстраивать итеп, аннары инде кирәк яракны, аннары нинди ризык кирәк, баш аннары ашатабыз. Эй, кызык кешесең син. Үзең мәзәксең, үзең шундый ихлассың, үзеңнең бөтен җирең дерелдәп тора, но күзләрең барыбер моңсу. Шул ялгыз торнага керик әле, мин шуңа керергә чакырган идем сине. Сине нәрсә йомшарта? Мин бөтен әйбердән дә матурлык күрәм. Мин бөтен кешене жәллим. Мин хәтта урамда мороженое булса, аның белән утырып сөйләшеп утырам мин. Мин исерек кешене бик нык жәллим. Урамда күрәм икән, мин үләм менә жәлләп. Чөнки мин теләмим, чтобы ул алай йөрде. Беләм, менә ничек дип әйтик. Миңа бүгенге менә кеше кадере, кеше гомере миңа бик кадерле. Шул хәтле менә Аллаһ Тәгалә биргән шушы дөнья шул хәтле матур бит. Менә шуны хәтле матур. Менә шул ук Башкортстан алып кил. Бер Башкортстанның тауларын, елгаларын, инешләрен, менә урманнарын карап чыгар өчен сиңа 5 ел гомер җитми. Башкортстан тамашачысы аерыламы Татарстан тамашачысы һәм яки башка өлкәләр тамашачылар? Юк, мине бөтен җирдә үз итәләр. Мине бөтен җирдә яраталар. Мин әйтәм, анда мине монда күбрәк яраталар, монда күбрәк. Уфада без кунак булганга күрә, мине артист буларак та һәм кунак буларак та аеруча яратып алалар. Ә Казан, Казан минеке. Анда инде ой, үзебезнең Фирдүсебез диеп, анда инде башкачарак яраталар. Ә алкышлар, мәхәббәт шул ук. Җан тынычлыгы кайда таба Фирдүс Тямаев? Минем башта җан тынычлыгы бар микән? Җан тынычлыгы мин менә э, була минем шундый вакыт, ступор. Китәм загонга, үз дөньяма кереп китәм. Мине Резеда белә. Резеда дәшми, балалар дәшми. Юк, мин елмаям, нитәм, но алар белә. Мин загонда э, һәм ни, кай вакытта. И шушы ни белән әзрәк шу авыру белән мин бер-ике көн йөргән алам. Кайда ялгыз калырга яратасың? Кайсы вакыт, кая, кайсыдыр бара торган җире була кешенең, табына торган нидер була, кеше су буена китә, урманда йөриме, ниндидер үзенең генә барыбер нинди генә Фирдус булмаса башка кешенең дә, ә синең Әгәр дә урамда яңгыр ява икән, э, ул минем энергия. Су минем энергия. Яшен ата икән, э, яңгыр ява икән, су күрәм икән, ул минем энергия. Мин просто судан шулай энергия алам. Кояш икән, мин качам. Мин кояштан энергия алам. Э, яңгыр минем өчен яңгыр ява икән, значит... Табигатьнең нинди мизгелен ярата Фирдүс? Бөтен мизгелен яратам, тик яңгыр никтер миңа ни бирә менә. Яратам мин менә җылы ишеп, ишеп менә именно яңгырда мин Ялгыз торнаны җырлаганда, и шуның өчен генә чакырган иде. Барыбер керәлмәде шул торнаның эченә. Дип әйтәчәкләр. Ялгыз торнаны җырлаганда болай дип әйтеп карыйм. Кая китәсең? Кая китәсең син шуны җырлаганда? Ни өчен ул бөтен җырлардан да аерылып тора? Торнага, э, торнаны җырлаганда мин бик каты напрягаться итәм, лишь бы җыламаска дип. Күз яшьләрем тыеп торам мин анда. Минем анда тәнем елый башлый, анда минем йөрәк елый, үпкәм елый, почкам елый, минем анда бөтен организм весь менә шулай килә. Мин менә шунда менә минем связка шуның аркасында гына нитә, э, бетә. Теге тамак кырыла. Мин теге менә шулай җырлыйм, чтобы җыламаска. Но кайбер вакытта түзәлмим, минем күзләрем бермәлләр яшь ага. Ә җылаганнан соң дәртле җырны җырлап булмый. Әгәр дә мин күздән яшь ага икән, аннары халык мин стерженьне югалтам. Шуңа күрә стержень югала, елыйм икән, стержень югала. Уже теге а дип менә шулай итеп тамаша. Уже күңел сытыклана һәм мин уже ни теге камырга әйләнәм шулай итеп. Шуңа күрә мин төнлә юлда кайтырга чыгам икән, юлы буе җылы-җылы кайтам. Шушы күңелем буш була да, шушы концертымны сагынып, ялгыз торамны сагынып, елый-елый кайтам. Аны беркем күрми. Белми дә бит. Белми дә. И, барыбер гади ул. Барыбер матур аның күңеле. Мин менә шушы күпме дулатып алып барган тапшыру ахырында шушы мизгелне көткән идем. Фирдус, минем якта утырсаң, үзеңә нинди сорау бирер идең син? Күңелемдә ике әйбер уйный. Минем бер зур хыялым бар. Бик зур хыялым бар. Тиешлечә биш вакыт намазга утырырга. Быел инде хыялым бар хаҗга барып кайтырга. Атна саен җомгага йөрибез, Аллага шөкер. Шуңа күрә минем күңел икегә бергәләнә. Берсендә уйный дин, берсендә уйный сәхнә. Ә икесе бергә туры киләлми берничек тә. Шуңа күрә минем бик зур хыялым, киләчәктә исән-сау матур гына сәхнәдән достойно китеп, тизрәк намазга басып, гаиләмне намазга бастырып, менә иң зур хыялым инде. Раббым бер Аллам, шушы хыялымны Раббым бер Аллам үтәсә ярар иде. Шуңа күрә миңа заслуженный да кирәкми, миңа халыкныкы да кирәкми, миңа бер әйбер дә кирәкми. Миңа бары тик үземнең якын кешеләрем белән шушы Аллаһ Тәгалә юлына барасы килә. Минем бер генә хыялым. Фирдүскә нинди сорау бирер идем? Фирдүскә нинди сорау бирергә була? Шул минем хыялны тормышка ашырасың дип. Менә минем бер генә хыялым. Төшләремә керәләр, хәлләремне беләләр. Синең җылы кочагыңа мохтаҗ чагым. Бергәләнә өзгәләнә ятим җаным. Нихәл итим микән, ничек үтим микән Тормыш дулкыннарын? Мин бит ялгыз торна, Зинһар адаштырма. Нихәл итим микән, ничек үтим микән Тормыш упкыннарын? Җиңә, миңа калса, теге ялгыз торналы ягы. Барыбер син бу ягында артист булып яшисең. Син халыкныкы булып яшисең кебек тоела миңа. Мин барыбер бүген үземә кирәкне әйттердем бугай. Ике Фирдус яши шул, бер Фирдус кына түгел. Ә бу ягында синең драма, бу ягында синең актерлыгың, бу ягында синең кайсыдыр ки үзең генә белгән яраларың. Ялгыз торна бит инде ул, Зифа апа, минем тормышым бит инде ул. Ул безнең тормышыбыз, ул әтиемнең тормышы, әтиемнең язмышы, мәрхүм әтиемнең, ул әниемнең язмышы, ул минем тормышым. Ялгыз торна, ялгыз торнага мин гаиләмдә шатлык килсә дә, шушы җырны тыңлап җылыйм. Берәр хәсрәт килсә дә, берәр проблема булса да, ялгыз торна ул минем, ул минем дәвалый торган таблетка ул минем. Ул мин аны, беләсезме, әгәр дә ялгыз торна башана икән, мин бөтенләй, минем бөтен эчтәге булган күзәнәкләр тота да икенче якка маша борыла да куя. Һәм шушы ялгыз торнаны тыңлый. Әгәр дә менә ялгыз торнаны кабызам икән, менә сез ничә кеше, ничә сорау бирсәгез дә, мин елмаеп җавап бирергә могу, но минем мозг, минем йөрәк тыңлый ялгыз торнаны. Ялгыз торна ул бөтен темага кагыла. Менә кем аерышкан, кем югалткан, кемнең нинди проблема. Шушы җыр, шушы җыр, ул аның тарихы да көчле бит. Сәкин апа бара онкология больницасына операциягә. Шул атнаны әни бара онкология больницасына операциягә. Мин кайтам өйгә, өй буш, гаилә Казанда, мин кайтам Нурлатка, Нурлатта өй бар, мин саттым инде мин двоюродный братчикага. Икенче этажга менәм, мин менә үземә җан таба алмыйм инде, менә җан таба алмыйм. Синтезаторны кабызып, синтезаторны кабызып көй язам. Сәкин апаның китабы тора. Бер генә ачтым бит шушыны, менә бер генә ачтым, ялгыз торна тора. Мин аны менә сразу аккорды белән сразу менә шул җырны тоттым да яздым. Мин аны ул җырны төне буе җылап чыктым шул җырга. Мин аны, мин аны сезгә аңлата алмыйм. Мин әйтәм, бу җырны тамашачы, наверное, аңламас, чөнки мине өйрәнгәннәр Сандугашка, анда ак корабларга. Тик мин ул җырны чыгаргач, минем залыма яңа тамашачы килде. Минем залыма яраланган тамашачы килде. Гомумән башка төрле тамашачы килде. Шушы җыр өчен генә аерым чәчәкләр бирәләр. Шушы җыр ул Тямай это ялгыз торна, ялгыз торна это Тямай. Минем әйтәсе килгәнем, барып җиттем. Үземнең моралыма дип әйтергә кирәк, ирештем, чөнки шушы мизгел бигрәк тә бүген синең биредә булуыңны пәйда итте миңа. Бик зур рәхмәт вакыт бүлеп килгәнеңә, Фирдус. Һәм син беләсеңме бу җыр белән? Мин керәм дә керәм синең эчеңә. Әйттерәсем килә дә килә. Ләкин син шул җырны җырлап, үзеңнең ялгыз торна икәнен генә исбат итмәдең бит. Син залда утырган, әле елаткан, әле көлдергән, әле туганнары, әле әниләрен искә төшергән шушы залда барган программаң аша шушы җыр белән килеп чыкканда, һәрбер кеше тормышта, тормыш сәхнә, һәрбер кеше артист икәнен аңлаттың. Алар да үзенең һәрберсе язмышының режиссеры икәнен аңлаттың. Ләкин утырган тамашачының һәрберсенең күңеле ул ялгыз торна дип җырны тамамлый Фирдус. Менә нәрсәдә синең йөземең, менә нидә бу җырның иң бөек матур ноктасы. Син һәрбер күңелгә ни генә кылансак та, җаваплылык дип яшәсәк тә дөньяда алып барган тормышыбызда, йөрәктә, җанда һәрбер кеше ялгыз торна дидең. Килешәсеңме? Килешәм, Зифа апа, менә без мин бит бик күп тапшыруларда төшәм. Бердән бер тапшыру, кая мин рәхәтләнеп, күңелемне ачып сөйләп утырам. Бүгенге көндә сез үзегез теге мудрый кеше булганга күрәдер. Чөнки мин, дөресен әйткәндә, теге эштине акыл иясе белән аралашырга яратмыйм. Миңа ул кызык түгел. Мин гомумән тупой кешеләрне яратмыйм. Мин теге әгәр тупой кеше янында очраса, мин аны кинап та җибәрергә могу. Сезнең бит инде һәрбер маңгай буразнасында язылган, сез нинди авырлыклар үткән, нинди проблемалар булган, әйме? Һәм сезнең бүгенге көндә бирә торган сорауларыгыз да төпле. Бирә торган сораулар төпле, шуңа күрә мин бик күп сораулардан качам. Әйе шул. Бик күп сораулардан качам, чөнки бөтенесен әйтеп бетерәсе килми. Мин аңладым сезнең нәрсәгә ул сорауны биргәнендә. Барыбер сез әле дөрес җавап ала алмадыгыз, сез әле барыбер недовольный, мин анысын да беләм. Но мин ул сорауны сезгә видео менә бу беткәч, икәү генә калгач, от души, күз яшьләребезне шулай сөртә-сөртә аңлыйбыз. Кеше бит ул э, кайчан ачыла? Э, бер-береңә, бер-береңнең серен сөйләп бушатып, бер-береңнең шушы булган эчке халәтен поддержать иткәч кенә. Аны монда сөйләп булмый. Ул сөйли торган әйбер түгел. Беләсезме? Шуңа күрә э, сезнең тапшыруда э, чыннан да мин бүген Фирдүс, чыннан да мин бүген Тямаев, мин бүген Йолдыз түгел, мин бүген артист түгел. Сез миңа шул хәтлем э, төпле сораулар бирәсез. Бүгенге көндә алга куелган безнең бурычлар бик күп. Һәрбер артистның бурычы бар. Мин һәрбер артистка сәхнәдә җырлаган һәрбер чыккан артистка зур рәхмәтле. Башкортстан артистларына, Татарстан артистларына. Һәрберсе үзенең эшен эшли. Бүгенге көндә безнең халыкка ризык бирә, рухи ризык бирә. Нинди генә булса да әйтергә ярамый, бусы андый, бусы мондый дип, һәрбер артистның үзенең коралы бар. Коралы бар. Тик мин артист түгел. Шуңа шатланам. Мин Фирдүс. Мин реально Фирдүс. Э, миндә программа юк. Миндә программа юк. Минем миндә җырлар списогы гына бар. Мин аны кайчан телим, шунда җырлыйм. Шуңа күрә минем артымда басып торган 8 биюче, алар шулай басып тора. Нәрсә җырлар микән бу дип. Чөнки алар бер минутта өч төрле киемгә киенәләр. Мин әйтәм берне, сөйлим икенчене. Җырлыйм өченчене. Тамашачы шуны тели. Шуңа күрә бүгенге көндә тамашачының һәрбер кул чапканы, һәрбер әйткән матур сүзе, үпкәне, кочаклаганы, биргән чәчәкләре, җылы энергетикасы минем өчен һәрберсе кадерле. Мин аны шулкадәр кадерлим. Мин ахырдан шулкадәр рәхмәт әйтеп елыйм. Мин э, сизгән булсагыз, концерт беткәч, халык кул чапканда Шуңа башым күтәрәм дә Аллаһ Тәгаләгә рәхмәт әйтәм. Раббым бар Аллам, рәхмәт сиңа дип. Мин Аллаһ Тәгаләгә рәхмәт әйтәм, шундый зур миңа җаваплылык, зур эш биргән өчен. Кемнәр минем әйткән сүземә, әйткән эшемә үпкәли, кемгәдер бәлкем үпкәсе бардыр бу тормышта, туганнарым ягыннан, дусларым ягыннан, тамашачы ягыннан, уйланмаган э, шаяруларым булгандыр, сез мине гафу итегез. Гафу итегез, мин сезнең каршыгызда баш иеп гафу үтенәм, сезнең каршыгызда гафу үтенәм. Ә, кемнәрдер миннән көч ала икән, минем җырларымнан, сүзләремнән, э, әз генә булса да фикер ала икән, ниндидер үзенә бер лозунг ала икән, әйбәт якка. Мин бик шат. Димәк, бу Аллаһ Тәгаләдән биргән сүзләр, Аллаһ Тәгаләдән биргән эш һәм димәк, без юкка гына яшәмибез. Нәрсә соң ул бәхет әйтегезче дигән җырны һәрберегез иртән тыңлагыз. Илләребез тыныч булсын, өстәлләребез мул булсын, э, гаиләбез тулы булсын. Сезгә барыгызга да зур рәхмәт. Зифа апа, зур рәхмәт. Татарстаннан Башкортстанга зур кайнар сәлам. Мин сезне просто люблю и все. Башка тапшыруларда хушлашканда бәхет тели торган идем. Фирдусны тыңлый-тыңлый мондый карарга килдем. Әй, бәхет телим мин. Тик беләсезме нинди бәхет? Һәркем, һәр кайсыгыз Фирдус кебек үзенең йөрәге, үзенә, күңеле нинди бәхет тели, шундый бәхет теләргә кирәк икән кешеләргә дә. Шунда гына без бәхетле була алачакбыз. Юкка гына дөньяга килмәгәнбез икәнгә исбат булган кунакларымның берсе Үзе әйтмешли һәм тагын сагынып калачакбыз бу тапшыруда да. Просто яратабыз сине, Фирдус. Бул син. Тизрәк дидең. Бер сүзеңне өзеп алдым. Ике якны уйлыйм, дин ягында, сәхнә ягында. Тизрәген алып ташла. Күпме күңелең куша, күпме халыкка кирәксең, сәхнәдә кал. Күпме җаның тели, янәш атла да. Булдыра алган кадәрле хаҗга да, дингә дә үзеңне әзерлә. Барыбер ике юлы да халык белән бергә Аллаһ белән кабул ителә торган тәңгәлдә дип уйлыйм. Шәпсең инде, шәп егетсең. Рәхмәт сиңа, уңышлар сиңа. Башкортостан тамашачысы һәрвакытта сине сагынып көтеп калачак. Һәм мин Зифа апаң Нагаева да. Менә шулай үтте гомер, көтеп алдым мин аны. Киләсе күрешүләргә кадәрле. Дорогие гости, мы рады приветствовать вас в нашем ресторане «Шербет». Приглашаем вас насладиться вкусом и атмосферой уюта. Познакомьтесь с нашим разнообразным меню, в котором вы найдете блюда для каждого вкуса. Надеемся, что вы полюбите наш ресторан и станете постоянными гостями.